Яңа уку елын яңа дәреслектәрмен. Рәсәй мәгариф министрлыгы мәктәптәрдә яңа әсбаптар исемлеген раслана. Һаумыгыз, эфирда интервью студияла Гөлсимә Эштанова. Программабызның кунагы Башкортстан Республикаһы мәгариф министрлыгының дәреслектәр нәшер итү бүлеге итәкчесе Гөлназ Усманова. Һаумыгыз. Һаумыгыз. Гөлназ язатына шулай итеп яңа дәреслектәр улар нинди предметтар буенча ул? Безнең Рәсәйнең бердәм белем бирү стандартларына көсі зор, әүзем, масштаблы эш. Ошы эштең дәвамында бөтә уку кимәлләренә кагыла бит инде. Һәм безнең дәреслектәр ул федераль исемлектә булган дәресләрне мәктәптәр кулланыла. Яңа федераль стандартларына ярашлы бердәм уку киңлеген булдырыла. Һәм шунда бердәм дәүләт дәреслектәре кулланылачак. Ягъни Рәсәйнең бөтен төбәкләрендә лә бер үк дәреслектәр буенча укыйлар хәзер. Тап шулай. Нинди фәннәр, нинди предметтар буенча индерелә? 25 елда безнең зур эш барылды. Һәр баланы мәктәптә укыган. Без 5-сеннән алып 7-сенә тиклем тарих дәресеннән тәэмин иттек. Һәм быелгы елда, Аллаһ сентябрьгә, 1 сентябрьгә без шулай ук тарих дәреслеген алыны тәэмин итәбез 7-нән 9-га тиклем. Һәм ямгыять өйрәнү дәреслеген 9-нчы, 10-нчы класслар өчен дәреслек. Ямгыятты өйрәнү дәресе буенча хәзер үзгәрешләр бар. Улар 9-нчы класстан өйрәнелә башлый. Шулаймы бу предмет? Тап шулай. 9-дан алып 10-га тиклем быел индерелә. Һәм 27 елның 1 сентябрьнән 11 класслар укый башлаячаклар. Ягъни бу предмет буенча дәресләр саны кыскартыла дип әйтә алабызмы нисек? Әллә улар икенче предметтар исәбенә күсәреләме? Юк, улар үз исәбендә генә булачак һәм ниндидер предмет сәгатьләр санын кыскарту башка предметларга алынды каралмаган. Ә ни өчен яңартыла һуң бына шу ямгыятты өйрәнү дәресләре буенча, тарих дәреслеге буенча? Нинди талаптар буенча улар яңартыла? Яңартыла дип әйтәбез, чөнки бу бердәм дәүләт дәреслеге булачак. Алдагы стандартлар буенча безнең беренче линия дәреслеге тарихтан булһынмы, башка предметтан булһынмы, беренче мәктәп үзендә дәреслек хайлай, шуның буенча укыта ала. Һәм әгәр дә бала бүгенгә бер мәктәптә укып, икенче мәктәпкә күсә икән, ул мондагы программаны үзләштереп биргән бит инде, һәм икенче мәктәпкә күсә, уга кыенлык туа бит инде. Хәзер менә ошо яңа дәреслектәр буенча бердәм дәүләт дәреслектәре ярдәмендә алар нинди төбәктә караһалар, бер үк дәреслек белән һәр бала укыячак. Бу бөтә балаларга тигез мөмкинлекләр булдыру өчен эшләнгән эш. Мәктәп белән мәктәп арасында гына түгел, хәтта параллель арасында ла шунда армалар була торган. Тап шулай. Димәк, хәзер улай түгел. Хәзер улай булмаячак. Хәтта монда башка районга күсәлә, яки каланың калага күсәлә, хезмәтче мәктәптә мәктәпкә күсәлә, бернинди кыенлыктар булмаячак. Бына тарих дәресенә хәзер 7 игътибар бирелә. Шулай бит. Туган якты өйрәнү ул игътибар биреләме? Чөнки бына берничә ел элек Башкортстан тарихын өйрәнү кире мәктәпләргә кайта дигән яңалык булгайны. Кайтырмы ниһаять? Әйе, безнең дәреслектәребез тап федераль исемлеккә инде, һәм ул безнең история нашего края, Республика Башкортстан дип атала. Ошо дәреслектәр 5-тән алып 7-гә тиклем, улар тарих фәне предметына карап, һәм шул сәгать, шуның именно шул рамкасында шул дәреслектәр укылачак. Ягъни 5-нче класстан алып безнең хәзер Башкортстан укучылары туган як тарихын өйрәнә башлый. Әйе, безнең якның тарихы Башкортстан Республикаһы дигән дәресе булачак, һәм оныңнан 5-нче класстан 34 сәгать, һәм 6-ла, 7-лә, 17 сәгать каралган. Безнең дәреслектәребез федераль исемлектә, без шуны зур горурлыкны әйтә алабыз. Бу зур горурлык сынатта. Чөнки туган ягыңның тарихын белмәенсә торып, һин үз илеңдең, үз республикаңның илгәре була алмайсыңдыр мөгәендә. Авторлар кем? Безнең монда авторларыбыз итәкче бу безнең Рамил Насибович Рахимов. Авторлар коллективы димәк. Әйе, авторлар коллективының итәкчесе Рахимов Рамил Насибович тора. Һәм шулай ук безнең методистлар Мөхәммәтова Илиза Исәнгуловна, һәм шулай ук мәктәп укытучылары. Практиктар әлбәттә. Практиктар мотлак әлбәттә. Тагыла нинди предметтар буенча яңа дәреслектәр кайтарыла мәктәпләргә? Был беренче сиратта мөгәендә безнең туган телдә өйрәнү буенча дәреслектәр. Туган телдә өйрәнү буенча дәреслектәр менә тагын әйтеп китәм, федераль исемлектәге
дәреслектәр тураһында ул безнең духовная нравственная культура Россия дигән яңы безнең дәреслектәр каралган. Улар безнең быелгы елда 5-нче классты тәэмин итәбез. Һәм шулай ук 27 елның 1 сентябрьдән 6-7 классларда тәэмин итү каралган. Ул яңы фән, яңы дәреслектәр буласак, һәм быелгы елда безнең Мәгариф министрлыгында зур эштә ошо дәреслектәр менән мәктәп укучыларын тәэмин итәргә. Ул дәрес безнең уку елның 2-нче яртылыгында каралган. Һәм шулай ук ошо вакытка өлгертеп дәреслектәр менән һәр баланы без тәэмин итәргә тиешбез дип әйтәбез. Нинди юнәлештә булырга тиеш был предмет? Мәдәниятте өйрәнү бит инде кемдер укыта, нинди предмет укытучылар укыта? Ул безнең Квалификация бармы укытучыларның? Ул дәреслек безнең алдагы булган основа духовно-нравственной культуры народов России предметы байын. Ошо фәндең үзгәреш индереп, ошонда яңа исем менән яңа предмет булдырылган. Ягъни квалификациялы укытучыларның проблема булмаячак. Туган тел дәреслекләренә килгәндә. Безнең шулай ук яңа стандарттары яңартылган мәлдә шулай ук безнең башкорт теле һәм әдәбияты дәреслектәре буенча зур эш алып барылды. Иң беренче буларак битендә программаны расланык. Ул безнең программа шулай ук Россия Федерациясының Мәгариф министрлыгы расланды. Һәм шулар раслангандан соң без әүзе меште авторлар менән китап нәшрияты менән берлектә авторларны эшләп дәреслекте бүгенгә шулай ук зур горур мәйтеләбез. Шулай ук федераль исемлектә ул дәреслектәрнең 46 комплект. Бүгенгә бердән алып 9-га тиклем улар барыһы федераль исемлектә, шуның өчен куллану язагында яңа дәреслектәр бар. Гадәттә башкорт теле дәреслектәре турында һөйләгәндә без өс линия дип әйтәбез. Өсөйлә үткәнме? Өс линия, беренче линия, икенче һәм өченче линиялар өсөйлә федераль исемлеккә ингәннәр. Әйтеп китәһегез, ул моның беренче классларда шулай ук без Россия Федерация Мәгариф министрлыгының экспертизага җибәрелгән. Бүгенге көндә аларның карары буенча Мәгариф министрлыгы янындагы уку советы, унда фәнни уку советы әйтәбез, унда дәреслектәр безнең расланды. Һәм шулай ук беренче класслар өчендә дәреслектәр федераль исемлеккә инеп китертеп ышанабыз. Әмма әлегә быелга көтеп калабыз инде. Көтеп калабыз. Нинди предметтар буенча ничек укыйлар һәм 11-11-ләр әлеге вакытта? Улар шулай ук безнең федераль стандарттар буенча һәм Мәгариф законы буенча безнең уку кулланмаларын куллану тыелмай. Уку кулланмалары буенча укыйлар. Уку кулланмалары буенча укыйлар һәм ул безнең алып барыла эш. Бүгенге көндә федераль исемлекте көтәбез һәм шул ук мәлдә шул ук вакытта улар монда тәэмин ителәсәктер мәктәптәр. Бында башкорт теле буенча дәреслектәр турында һөйләгәндә без гадәттә бөрек авторларны беләбез. Уларның авторлыгында бастырылып сыккан китаптар быелгы дәреслектәрдә ниндидер үзгәрешләр бармы? Практиктар дияле бит әгезме нисек? Сынында дәреслектәрнең авторы елдан ел килгән безнең зур галимдарыбыз, практиктарыбыз, методистларыбыз тора бит инде. Һәм уларга авторлык составына яңгылык индереп, укытучыларны өстәйбез, методистларны яңгы өстәргә кирәк бит инде. Чөнки дәреслектә дигәндә үзенең кагыйдәләре бар дип әйтик. Кагыйдәләре бар, фән ягыннан да, методика яктан, шулай ук практика яктан да карарга кирәк. Һәм дөрес итеп дәреслек килеп сыккан өчен күп көч салынырга тиеш һәм төрле юнәлештәге белгечләр мотлак булырга тиеш. Һез беренче тапкыр кабатланыгыз. Мәктәпләрдә тулыгынча тәэмин итәбез дип. Ысынлап та быны һез беренче юнәлеш буенча әйттегез, дәреслектәр яңартыла дип. Республиканың мәктәпләре тулыгынча ошо дәреслектәр белән яңартыламы? Тәэмин ителәме? Тәэмин ителергә тиеш. Һәр бер баланың безнең федераль законыбыз буенча һәр бер баланың мотлак дәреслеге булырга тиеш. Ошоның менән без тәэмин итүдә үз бурычыбыз итеп алганбыз. Моны без матур итеп аткарып киләбез. Димәк, 1 сентябрьдән ата-әниләрнең башы авыртмай. Кайдан дәреслек алайым, нинди тарих дәреслеген сатып алырга, ундай проблемалар булырга тиеш түгел мәктәпләрдә. Юк, мәктәпләрдә дәреслек сатып алу проблема булырга тиеш түгел. Һәм ата-әнә ул дәреслекте сатып алырга тиеш түгел. Чөнки тагын әйтеп китәм бит инде, ул безнең Мәгариф законы буенча
һәрбер балага дәреслек бирелергә, мәктәптә бушлай бирелергә тиеш. Ҙур рәхмәт әңгәмәгеҙгә, һөйөнөслө яңылыҡтар еткергәнегеҙгә, сөнки сынапта уҡыу йылын яңы дәреслектәр менән башлау, ул белемгә ынтылышты арттырырга дигән ышаныстар бар. Шулай һәрберенә уҡыу юлында яңы уңыштар, иң изге теләктәрҙә һәрбереһе дәреслек менән тәьмин итергә тейеш бит. Һәм ошо беҙҙең бар булған эште балага тапшырып, улар беҙҙең өмөтлө киләсәк булыуына ышанабыҙ. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, студиябыҙҙың ҡунағы Башҡортостан Республикаһы Мәғариф министрлығының дәреслектәр нәшер итеү бүлеге етәксеһе Гөлназ Усманова булды. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт.